Ямашев урамындагы 102-нче йорт тирәсендә кызу эш бара. Кар мул яуган, ишек алдыннан 100 тонна кар чыгарыла. Мы заказываем трактор. Без көне буе трактор һәм КАМАЗ яллап эшлибез. Ишек алдыннан 8-10 КАМАЗ кар чыгарыла. Соңгы тапкыр карны 5 көнлек чистарткан идек. Күрше йорт ишек алдында бөтенләй башка күренеш. Биредә тротуарлар чистартылса да, машина йөри торган юлда кар имнәре. Биредә тракторның берничә көн кирмәгәнлеге күренеп тора. Дворник, дядя Коля. Безнең урам чистартучыбыз тротуарларны ялт итеп җыештырып тора. Трактор менән бер атналык килгән иде. Юлны чистартырга машиналар комачаулый. Бу йорт халык тракт төзелеш кооперативына берләшкән. Ишек алдын биредә яшәүчеләр үзләре чистартырга тиеш. Техниканы еш чакыру өчен акча юк диләр. У нас 75% пенсионеров. Бу йортта күпчелек пенсионерлар яши. 40 ел эчендә безнең юлларны бер генә тапкырда килеп чистартканнары юк. Үз акчабызга яллыйбыз. Хәзер трактор һәм КАМАЗ чакырту 2 тапкырга кыйммәтләнде. Алар бер генә сәгатькә килми, ким дигәндә 2 сәгатькә. Монсы Киров районындагы Октябрьнең 25 еллыгы урамы. Юлда машиналар көпчәкләре үзегенә. Кеше йөрү өчен тротуар юк. Шуңа бата-шума бу юлдан барырга туры килә. Әнә теге яклар бит чистарак. Анда машиналар йөрми проходной. Бездә йөриләр безнең яктан. Шуңар күрә. Казанның Вахитов районында да юллар шәптән түгел. Бу йорт төп юл янында Ершов һәм Вишневский урамы киселешендә урнашкан. Монда керер өчен машиналарга кар йөреп барырга кирәк. Батып калсаң тиз генә чыгармын димә. Менә бу дворга кергәч, хәзер минем машинаны куярга вакытым да юк иде. Уңайлы да түгел, потому что гель машинаны выбивает. Кар мешать, потому что реально мне когда по колее едешь, в любом случае кирип булмый. Искә менеп булмый машина белән. Не справляются коммунальные, похоже. Коммуналь хуҗалык хезмәте үз эшен тулысынча башкара алмый күрәсең. Шуңа шикаят язарга кирәк. Күбрәк кеше зарланса, бәлки чистартырлар. Монда һәр вакыт шундый хәл. Башкаланың барлык районнарыннан юл һәм ишек алларын кардан чистартуга зарланып 140-ка якын мөрәҗәгать килгән. Бары Киров һәм Мәскәү районында бераз азрак димер Илсурметшин. Бүген Казанның эшлекле дүшәмбе киңәшмәсендә район башлыклары башкарылган эшләр турында хисап тотты. Һәрбер мөрәҗәгать карала, тиешле чара күрелә диләр. Мэр, халык һәм идарәче оешмалар белән киңәшләшеп эшләгәндә генә нәтиҗәсе булачак дип белдерде. Мы видим, опять-таки, один район. Бер район, микрорайон, урам булсынмы, ләкин ишек аллары төрлечә чистартылган булырга мөмкин. Шуңа халык белән активрак эшләгез. Хәзер моның өчен бик күп мөмкинлекләр бар. Социаль челтәр, WhatsApp. Шуңа бу проблеманы бергәләп җиңәргә кирәк. Квартал эчендә йөрү, әмма ишек алларыннан чыгу юллары һәр кайда начар чистартыла. Булар инде биредә яшәүчеләргә кагылмый. Парк һәм скверларның да кайберләрендә сукмаклар гына салынган. Эшне көчәйтергә кирәк. Әміне әлмәттә коммуналь хезмәткәрләрне көтеп тормаганнар, ишек алдын җыештырырга бергәләп чыкканнар. Әле бу атнада кар бураннар булачак дип фаразлый синоптиклар. Әйтик, узган атнада гына 13 мм яуган. Кар начар чистартылса, шикаятны идарәче оешмага җиткерергә яки Ачык Казан сайтына язарга мөмкин. Һәрбер районда кайнар линия телефоннары эшли. Чулпан Касыймова, Ленар Хуҗахмәтов, Яңа гасыр каналы.